Кечке 9-нчы ярты эфирде Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студиядә Фәнис Камал хәйрле кеше хәзер булачак темалар турында. Автобус проблемасы балык бистәсенә дә барып җитте. Кеше ничек йөрергә тиеш? Булырга тиеш ул автобуслар. Булмаска тиеш түгел, аны киләргә кирәк. Бөтен кеше такси белән үз машинасы белән чыгып китә алмый. Ни өчен балык бистәсе белән Казан арасында йөри торган автобус рейсы туктатылган? Бу хакта Илгиз Шәкүр. Кутушкыш юл халакатлары, йөзләгән янгын чыгу очрагы теркәлә. Вау, какой-то у нас пугарный идет отравление. Бәйрәм көннәре кемнәр өчен фаҗигага әверлә. Динек Самдинова репортажында. Идарә өчен көрәш. Безнең бүтән чара юк. Кая барырга белмибез. Казанның Фучик урамындагы 72-нче йорт белән кем идарә итәргә тиешсең? Бу хакта Рания Абдрахманова. Казанга, Казанга кайтам. ТНВ телеканалын тамашачылар бөтен дөньяда күрә ала. Кабель аркылымы, интернет ашамы. Ватан 21-нче гасыр кинокомпаниясе иске яңа елга нинди бүләк әзерли? Бу хакта Алия Хәйретдинова. Балык бистәсе белән Казан арасында йөри торган автобус рейсын туктатканнары яңа елга менә шундый бүләк алдык дип зарланып безнең редакциягә район халкы мөрәҗәгать итте. Бер ел элек башкалага автобус көненә 5 тапкыр йөрсә, хәзер бер рейс та юк. Автотранспорт оешмасында исә сәбәп пассажирлар булмауда диләр. Шушындый ук проблема Бөгелмә һәм Яңа Чишмәдә дә күзәтелә. Транспорт министрлыгы бу хакта нинди фикердә соң һәм ни мөһим һәм иң мөһиме автобуслар кайчан кабат йөри башлар? Илгиз Шәкүров ачыклык кертер. Когда на рынок ездили, когда в больницу в РКБ. Светлана Колесова балык бистәсендә яши. Еш кына балалары һәм оныклары янына Казанга килеп йөргән. Башкалага автобуслар йөрми башлавы бөтен район халкы өчен зур проблема ди ул. Зачем отменили? Автобусны ни сәбәпле туктаттылар? Монда кешеләр яшәми мәллә? Безгә дә куя булса да барырга кирәк бит. Әле бер ел элек кенә балык бистәсеннән Казанга көненә 5 тапкыр барып булган. Ноябрьдә рейслар саны 4-кә кала. 1-нче гыйнвардан исә автобуслар бөтенләй туктый. Район халкы үзләрен интернетта да сөйли. Аеруча балалары белән Казанга йөрергә кирәк булучылар нишләргә белми. Балалар булмаса да уңайсыз инде ул. Кешеләр бит җәйләр Казанга эшләргә күбесе. Әле менә ай элек кенә барганым, Казандан кайтканым Рыбныйга. Бер автобус тулган ике кеше. Алар менә автобус булмаса ничек килергә тиешләр монда? Килергә кирәк. Бөтен кеше такси белән үз машинасы белән чыгып китә алмый. Хәзер балык бистәсе патапасында тынлык, пассажирлар юк, билетлар да сатылмый. Һәм бердәге ганнардан күренгән шәрейсларны туктату бер генә көндә килеп чыкмаган. Башта вакытлыча йөрми торсалар, соңрак рейслар бөтенләй туктатыла. Транспорт предприятиесе директоры автобусларны туктатуның берничә сәбәбе бар ди. Беренчесе пассажирлар саны аз. 22 ноябрьдән соң транспортта йөрү өчен QR-код кирәк була башлагач, автобуста йөрүчеләр саны кисәк кимәгән. Икенче сәбәп легаль булмаган такси хезмәткәрләре диләр. Бүген көндә Казаннан килә 3 бомбилы. И безнекләр 3-4 машина. Менә 7-дәге рейс алдыннан, скажем, 2 бомбилы китте, уже 8 кеше. Без районның башкарма комитетына да мөрәҗәгать иттек. Алар хәзер Татарстанның транспорт министрлыгы белән бергәләп проблеманы шешу юлларын эзлиләр. Без моның турында беләбез. Бу сорау инде хәйрәннән күтәрелде. Менә QR-кодларны керткән кертүгә безнең пассажир потоки кимеде. Төрле-төрле вариантларны карыйбыз. Из-за введения ограничительных мер в общественном транспорте. Хәзер җәмәгать транспортында чикләүләр гамәлдә, пассажирлар саны кимегән очракта транспорт оешмасына автобус рейсларын туктатырга рөхсәт ителә. Предприятие үз бурычларыннан баш тартмый һәм пассажирларны йөртергә әзер. Хәзер рейсларның туктавын йөрергә кешеләр булмау белән аңлаталар. Балык бистәсенең транспорт оешмасы халык белән элемтәдә булырга ышандыра. Пассажирлар булган очракта җомга һәм якшәмбе көннәрендә автобусларны чыгара алалар. Транспорт проблемасы күпчелек районнарда өчен актуаль. Мәсәлән, Бөгелмә һәм Яңа Чишмә өчендә. Балык бистәсеннән Илгиз Шәкүров, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Мамадыш кичегендә буз астына төшкән йөк машинасын ниһайәт тартып чыгардылар. Моның өчен 2 көн вакыт китте. Техника, водолазлар, эвакуатор кичә көндез төнлә һәм бүген дә эшли. Йөк машинасына 20 тонна каучук тутырылган була. Товарны бушатканнар буз кичегендә бу хәл 8-нче гыйнвар төнендә килеп чыга. Йөк машинасын йөртүче постны үтеп бузга чыга. Кичегә 3,5 тонналы машиналарга керергә рөхсәт ителә, ә бу транспортның авырлыгы якынча 35 тонна. Целый день и потом до 2000 лет работали.
Әлеге факт бойынша материаллар Алабуга районы бойынша тикшерү идарәсенә тапшырыла. Исегезгә төшерәбез, судагы мондый очраклар беренчесе түгел. Сентябрь ахырында Югары Ослан Арыкчино паром кичүү пристанендә КамАЗ Ауди машинасы белән бәрелеште. Икесе дә суга төшә. Әле яңа елның беренче атнасында Зеленый бордагы дачалар бистәсе янында буз астына 3 трактор төшә. Башта берсе аңа ярдәмгә экскаватор белән киләләр, анысы да тузакка эләге. Аларга ярдәмгә килгән 3-нче трактор белән дә шул ук хәл кабатлана. Ulim bilen tamamlanan distelegen yol halakati 100'den artıq yongın ışırağı aşığış yerden sorap şaltıratuşçılar 25 minlep. Respublikada beyrem günlerinde tabiplar hem kutkaruşçılar küşeytilgen rejimde işledi. Bugün onlar 10 günlük kanikuldan son birinci neticelerini ilan ettiler. Beyremden kumulsiz ışırakları turunda Dina Xamidinova. Спросил у этого газовика, которые приехали. Он говорит, ничего страшного, немного стало плохо. Қозанда яшаушы ғойлы үшін яңа ел каникулының әлі сұңғы күні де аздаңына фажиға білен тамамланмай. Дементьев урам 31-ші айыртында 3 кіші газ білен ағуланғанлар. Шуның икісі балалар. Бір һәм 5 яшлік сабыларына республика балалар хастаханасына алып кетелер. Ғойлы башлығы табиплар тикшерінден соң үйде қалырға була. Ашығыш ярдәм машинасы ярдәмендә 2 бала кетірілі. Алар сүрім газы білен ағуланған балалар. Хәзерге вакытта алар диагностика бүлегендә яталар. Хәлләре тотрыклы дип билгеләнә. Татарстанда шушы 10 көн эчендә газ белән агуланның 6 очрагы теркәлгән, 2 кеше үлә, 11 кеше зыян күрә, 5 очрак Казанда. Нам комплексные какие-то группы вместе с газовиками, с пичными службами. Газ жиһазларын тикшерүче хезмәткәрләр белән бергә эшләргә кирәк. Газ белән агулану очраклары чынлап та бик нык артты. Башкалада үлүчеләр юк. Әлегә шунысы гына шатландыра. Вал какой-то у нас по главному идет отравление. Юлларда да хәл катлаулы, республикада кеше сәламәтлегенә зыян китергән яисә үлем белән тамамланган 84 һәлакәт теркәлә. Яршаллыда халыклар дуслыгы һәм Мәскәү урамнары шатында 15 яшьлек яшь үсмерне Жигули машинасы бәрдерә. Шофер да җәяүле дә юл шатын светофорның кызыл төсенә чыккан дигән фараз бар. Тән җәрәхәтләре алган үсмер шунда ук һәлак була. Бу ит автомобиле ВАЗ. Беренче мәгълүматлар буенча ВАЗ автомобилен йөртүче светофорның кызыл утына туктамай һәм юл аша чыгып баручы 15 яшьлек малайны бәрдерә. Ул урында ук үле. Фаҗигада кем гаепле икәнен тикшерү органнары ачыклаячак. Әлмәт районында да коточкыч юл һәлакәте була. Илтән Бута авылы янында җиңел автомобиль шоферы үзеннән алда барган транспортны узу өчен каршы якка чыга һәм башка машинага килеп бәрелә. Автомобиль йөртүче һәм 3 пассажир шунда ук һәлак булган. 2-нче гыйнвар кич белән Тукай районында Honda автомобиле хуҗасы каршы як юлга чыга һәм бензин ташучы машинага бәрелә. Юл һәлакәтендә җиңел машина шоферы һәм аның пассажиры үлә. Юхиди мәгълүматы буенча узган 10 көндә республика юлларында 126 кеше зыян күрә, 20 кеше үлә, шуларның икесе балалар. 8-нче гыйнвар Яршаллыда трамвайга ут каба, гадәттән тыш хәл студентлар тукталышында килеп чыга. Вагонда трамвай йөртүче һәм кондуктор гына булган, зыян күрүчеләр юк. Бу 10 көн эчендә республикада 112 янгын чыгу очрагы теркәлгән. Бу узган ел белән чагыштырганда 19%-ка кимрәк. 8 кеше зыян күрә, шулай ук 8 кеше янгында һәлак була. Утта гына түгел, судагы хәлләр дә фаҗигага китерергә мөмкин. Құтқарушылар Түбән Кама районында Шулман елгасында югалган балыкшыны тапкан 70 яшьлек Ират қар күртеннән чыга алмый. 6-нчы гыйнварда Мамадыш районында да моңа охшаш хәл була. Үшер дәрәҗәгә җиткән 3 Иратка құтқарушылар булышкан. Алар утырган автомобиль карга батып калган була. Республика халкы бәйрәмнәрендә ашыгыч ярдәм хезмәтен 24405 тапкыр чакырткан. Казан буенча бу сан 12000-дән артык. Юл фаҗигалары 46 чакыру булды. Аларның 43-се җәрәхәттән җәрәхәтләре белән, 26-сын госпитализация ясадык. Былай пожарлар ниләр 21 вызов кабул ителде. Аның аларда тән җәрәхәтләре алучылар булмады. Үшеп чакыручылар булды, алары 26 кеше. Аларга ярдәм күрсәтелде. Республикада 5 кеше пиротехникадан зыян күргән. Динек Самдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Казанда яңа ел юлларында 300-дән артык җине теркәлгән, коммуналь челтәрләрдә 52 авария килеп чыккан. Бу хакта бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә җиткерделәр. Башкарма комитетта ашыгыч хезмәтләр эшенә нинди бәя бирәләр һәм ни өчен водоканалның былтыргы баш бәләсе быелга да күчкән. Моны Илдар Сафиуллин белеште. Монда көн-түн техника гүрілтісі тұнып тұрмай, Хистай урамында авария хәліндегі коллекторны яңарталар. Ремонт узған елның октябрінде башланған еді. Бу иң проблемалы орындарының бірсі. Узған ел берді 25 тапқыр канализация тұрбасы тишіліп авария болған. Коллектор ердемінде 1000-нен артық йыртқа 50 балалар бақшасына 25 мектепке 4 хастаханеге қызмет көрсетілі. Бүтін халық яңа ел елларында 10 күн девамында ял етсе, мінәшуші Хистай һәм Әмірхан урамындағы кесілішті
коллектор алыштыру эшләре көн сайын дәвам итә. Һәм инде бу тирәдә яшәүчеләргә вакытлыча уңайсызлыклар булдырмас өчен менә шундый вакытлыча торбалар сузганнар. Аннан су һәм юынтык сулар үтә. Бу тирәдә яшәүчеләр техника тавышына ияләшкән инде, ә менә канализация исенә төзәрлек түгел диләр. Эшнең кайчан төгәлләнүе дә билгесез. Воду канализацию у нас не отключали. Бездә су һәм канализацияны өзмәделәр. Су яхшы килә, бердән бер борчыган нәрсә ул сосиис. Монда вакыт-вакыт төзәрлек түгел, хәтта күзгә керә. Официально обещали, что к февралю. Безгә эшне февральдә тәмамлана дип вәгъдә иттеләр, тик дөресен генә әйткәндә мин моңа ышанмыйм. Водоканал челтәрендәге ремонт эшләре турында бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә дә сөйләштеләр. 3 километрдагы коллекторларның 2 чакрымын яңартырга кирәк диләр. То есть мы говорим о әлеге коллекторның авария хәлендәге 2 километрга сузылган арасы турында сүз бара. Без эшне берничә этапка бүлеп, аны ел дәвамында төгәлләргә планлаштырабыз. Яңа ел каникулларында Казанда коммуналь челтәрләрдәге авариялар гадәти көннәргә караганда азрак булган. За 2 недели новогодних каникул. 2 атнага якын дәвам иткән каникул вакытында коммуналь челтәрләрдә 52 авария булды. Бу күп түгел. Гадәти атналарда да аварияләр булу сәбәпле шәһәрдә су бирүне 60 тапкыр туктатып торган чаклар бар. Яңа ел аларында тәртип сакчылары, медицина хезмәткәрләре, янгын сүндерүчеләр дә көчәйтелгән режимда эшләгән. Казанда 1000 артык полиция һәм Росгвардия хезмәткәре кизү торган. За прошедшие новогодние каникулы. Яңа ел елларында җинаят кылуның 300 ләп очрагы теркәлгән. Шагыштыру өчен бу уртача көндәлек күрсәткечтән артмый. Моннан тыш бер кеше үтерү һәм сәламәтлеккә авыр зыян салуның эшрагы билгеле. Бәйрәм көннәрендә юлчылар өчен дә зур сынау булды. 10 көн эчендә айлык явым-төшем нормасының 70% яуган. Каршы стартуда 485 берәмлек техника эшләгән. Барлык территорияләрендә тәртипкә китереп өлгерә алмыйлар. Заказчикам работы подрядным организациям. Тротуарларны, квартал эчендәге юлларны сыйфатлырак һәм үз вакытында чистартырга кирәк. Бүгенге көндә халыктан кардан арындырылмаган участоклар буенча шелтәләр бар. Урамны чистарттың да эш бетте дигән сүз түгел. Казанның Совет районында рөхсәт ителмәгән 4 урынга кар китереп түгү очрагы ачыкланган. Хәзер аны кем башкаруын тикшерәләр. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Казанда бер йорт белән 2 оешма идарә итмәкче. Редакциягә башкаларына Юлиус Фучик урамындагы 72-нче йортта яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Алар хәзер 2 лагерьгә бүленеп, инде ничә еллар судлаша икән. Халыктан бер өлеше йорт белән Фучик 72 торак милекчеләр ширкәте идарә итү яклы, икенче өлеше Правильный дом идарәче оешмасы карамагына күчәргә тели. Берсе дә бер-берсенә юл куймый. Кем хаклы? Рания Абдрахманова тулырак. Безне бер нәрсәдә канәгатьләндерми. Юлиус Фучик урамындагы 72-нче йортта яшәүчеләрнең берлешенең торак милекчеләре ширкәтенә дәгъвалары зур. Бер нәрсә сорасаң, бер нәрсә юк. Даже менә слесарьны чакыралар, әйме? Ул яңадан акча ала кешеләрдән эшләгән өчен. Безнең без инде туйдык. Менә вас кичә инде. Безнең управляющий компания ТСЖ Биг ну, әйтәм, плохо управляет. Ничего не делает, все какие-то завышенные бигзурные платежи. Бу йорт 9 катлы, 10 подъездлы. 320 фатир, 650 ләп милекче исәпләнә. 2017 елдан йорт белән Фучик 72 торак милекчеләре ширкәте идарә иткән. Әмма кайберәүләр аларның эшеннән канәгать түгел. Башка Правильный дом идарәче оешмасына күчү теләген белдергән булганнар. Эш төрле су таша узганнар инде. Нәтиҗәдә соңгысы йортны ТСЖ хезмәтеннән азат итеп, идарәче оешма кулына күчерергә дигән карар чыгара. Арбитражный суд Республики Татарстан. Татарстанның арбитраж суды йортны идарәче оешма карамагына күчерергә каршы булды. Самардагы апелляция инстанциясе исә безне хаклы дип табып, Правильный дом идарәче оешмасының лицензияләр реестрына бу йортны да кертергә кушты. Согласно уставу мы существуем. Бөтен документларыбыз бар. Устав буенча безнең ТСЖ гамәлдә. Коммуналь хезмәтләр өчен түләмәүчеләр беркетмәләр законсыз дип берничә тапкыр бәхәсләшеп карады. Әмма без бүген дә эшлибез. 18 октябрь көнне тагын җыелыш җыйдык. Анда идарә әгъзалары составы һәм яңа рәис сайланды. Кворум бар иде. Моны йортта яшәүчеләрнең бер өлеше раслый. Мы довольны ТСЖ 72, да. У нас в подвале и везде порядок был. Ишек алдыда бөтен җир тәртиптә иде. Бу чыгыш ясаучылар түләмәүчеләр генә. Түләмәүче дигәннән кайберләрнең бурычлары 300 мең сумга җитте диләр ТСЖ-да. Идарә оешманы алыштыруның сәбәбен шуңардан күрәләр дә. Әмма белгечләр әйтүенчә, идарә ысулы алышынганнан әҗәтләр сызып ташланмый. Высшим органом управления в доме. Торак кодексы буенча күп фатирлы йортта иң югары идарә итү органы милекчеләрнең гомуми җыены билгеле бер шартларда оештырылган җыен гына законлы санала. Идарәчене үзләре сайлый, теләсә кайчан үзгәртә алалар, әмма барыбер җаваплылык милекче өстендә. Әгәр дә коммуналь хезмәтләр өчен түләмәүче берәү яңа оешма килеп әҗәтләр югалыр дип уйлый икән, юкка өметләнмәсен.
Нәтижеде хәзер Татарстанның дәүләт торак инспекциясеннән яңадан 2 җыелыштан беркетмә һәм бюллетеннар җибәрелгән. Берсе ТСЖ яклылардан, икенчесе идарәче оешма яклылардан. Инспекция белгечләре хәзер документларны тикшерә. Кайсыларында имзалар чын? В наш адрес также поступил протокол. Хәзер тикшерү бара, бюллетеннарны чагыштырабыз. Документларның яки имзаларның ялган булуы ачыкланса, алар полициягә тапшырылачак. Ә бюллетеннар саналмаячак. Кворум булмаган очракта лицензия бирелмәй. Нәтиҗәдә кайсыларның беркетмәсе законлы төзелгән шул идарә итәчәк. Тикшерү гыйнвар ае буе дәвам итәчәк. Дәүләт торак инспекциясендә белдерүләренчә, моңа күбрәк вакытта китергә мөмкин. Җыелыш беркетмәсен законсыз төзгән очракта җинаять җаваплылыгы каралган. Рания Драхманова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Қазақстанда бүгін мәтәм күні әлемнер түшірілген көңіл өші шараларын өткәрмейлер. Республикада ғадеттен тұшқалы режимі қола бері. Қазақстаннан 1000-ден артық Россия кішісі қайтарылған. Шул есептен татарстанлылар да бүгін республика башқалар білен бірге Қазақстан халқының қойғысын ортақлашты. Қазақстанның Қазандағы генерал консулдығы бинасы әлемнер түшірілген. Бір тараф болмаушылар мында келіп, қойғы ортақлашу сөзлерін қалдыралды. Қазақстан халқы білен бірге қойғырабыз. Халек болушыларының туғанларына сабырлық тілейбіз. Елдегі өзгіеттің тез арада тұтырқылануына үмітленебіз. Шундай сөзлерін язып қалдыралар. Мен Қазанда ішлем, туғанларым, яқынларым, достарым Қазақстанда. Бұл зор қайғы. Өлушілердің ғайлаларының қайғысын ортақлашабыз. Бұл халлер тезірек тамамланыр деп үмітленебіз. Біз біргеміз. Представители государственных органов. Дәулет органнары, түрлі ұйымдар, уәкілдері консулдыққа мұрәжәғәт етіп қайғы ортақлашалар. Олар түрлі кішілер, жетекшілер ғана түгел, дәулет қызметіне қатынасы болмаушылар да. Шылтыраталар, тілектерін қалдыралар. Бұл туғандаш татар халқының тілектешілігі. Шушындай ауыр минутта біздің білен болғандар үшін біз рахматлы. Татарстан Дәүләт Советы депутатлары да Қазақстан халқының қойғысын ортақлашты. Халық ұшанышылары бұл фажиғалы күннерде халек болғандарының туғанлары һәм яқынларының тирен қойғысын ортақлашабыз. Күш һәм батырлық сізге туғанлар деген сөздер язып қалдырды. Көп милләтлі Қазақстан халқының қойғысын ортақлашырға келдік. Бұл вақиғалар, фажиғалы вақиғалар артында кім кінә тұрмасын, ол барыбыз үшін, біздің барыбыз үшін де, Қазақстан халқы үшін де, Россия халқы үшін, татарстанлылар үшін де зор қайғы шындап та. Тез вақытта бұл қайғыларына ұзып, емен, мотор, тыныш тұрмышлар тұрғызуын тілеп қалабыз. Ситуация в Казахстане улучшается. Қазақстанда хәл яхшыра бара. Алматыда вазгыят тұтырықлы, Нұрсултанда жәмәғәт транспорты йөри башлады. Бұ да хәлнің яхшыруы турында сөйлей. Яқын күннәрдә тыныш тұрмыш башланыр деп үмітләнәбез. Кеше Қазақстаннан оборона министрлығы самолетлары белән 1500 россияле қайтарыла, шул исәптән татарстанлылар да. 9 январ көнне 30-ға яқын Татарстан, Қазан кішісі Алматыдан қайта алды. Олар арасында балалар да болды, бір кім де зиян көрмеді. Қазіргі уақытта Қазақстанда Татарстаннан бірнеше кіші, һәм республикада білім алушы бірнеше студент қала. Яқын күннерде олар да қайташақ. Гүлнәс Ивдинова, Ленар Хожиахметов, Яңа ғасыр каналы. Түнлі тынышлық режимін бұзған үшін 100 мін сумға қадар штрафқа тортырға мүмкіннәр. Әлігі тәқдіміне дәулет думысында құпларлар ма? Бұ қақта толырақ Реальный Время электрон газетсында ұқи аласыз. Ел башынан Россияда яңа қанун һәм қағидалар үз күшіне кірді. Хәзір яшау минимумы һәм минималь хызмет хақы көләме өзгере. Больничныйлар электрон түстігіне беріле башлай һәм ауыл хужалығы жерлерінде шәхси йортлар түзу рұқсат етілешек. Тағын нинди яңалықлар кіртілуі турында Ильгиз Шәкіров жеткірер. 1-ші ғынвардан илдә яшау минимумы көләме үзгәрде. Россия бойынша ол 12654 сумны тәшкил итә. Минималь хезмәт хакы күләме исә 8% артып 13890 сум булачак. Декрет яла һәм больничный кебек социаль түләүләр күләме дә арта. Ел башыннан вакытлыча эшкә яраксызлык турында кәгазь бары тик электрон форматта гына бирелә. Кәгазь больничныйлар тулысынча гамәлдән чыкты. Яңа төр документка табиблар электрон кул куя һәм аны социаль яклау фондының мәгълүмәт системасына урнаштыра. 2022 елдан шәхси автомобильләргә мәҗбүри техник күзәтү үткәрү тәртибе үзгәрә. Техас мотор машинада 4 елдан артык йөрелгән яисә аны исәпкә куйган очракта гына кирәк була. Тик бу яңалык халыкка хезмәт күрсәтә торган транспортка кагылмый. 2022 елдан туристлык агентларының бердәм федераль реестры эшли башлады. Хәзер ил буенча турларына бары тик анда теркәлгән оешмалар гына сата ала. Бу елдан акча түләп спорт белән шөгыльләнгән өчен салым суммасын кире кайтарып булачак. Ул 15 мең сумнан артмаячак. Бу 18 яшә тулган һәр салым түләүчегә кагыла. Балалар өчен дә алырга мөмкин.
Birinci ғынвардан энергетиклар Россиялерінің үйлерінде бары тек ақылы счетчиклар ғана қоярға тиеш. Мұндай жайланма орнаштырылған ұшырақта электр энергиясын қолдану турында мәғлүмәт тиешілі ұйышмаға автоматты түсті кете. Yaz başından ağıl hoşalığı yerlerinde şəxsi turaq yurtlar tüzürgə rüksat etkiləşək. İyinin meydanı 500 kvadratmetrdan artmasqa deyir. 1 marttan ağıl hoşalığı produksiyasinə qoğılışlı yona zakon uzgışına kirəm. Jetiştirişlərgə tağında qodqıraq tələblər qoyulaşaq. Misal üçün tavarlarda GMO bulmasqa deyir. Olarda maxsus markirovka da barlıqqa kiləşək. 9-cı ғынвардан Россияда ОСАГО полислары бәясін есепле өзгерді. Хәзір машина йөртү стажы зор болған, һәм хәлакәтләргә ұшырамаған йөртүчеләргә полис бәясі арзанырақ. Әмне тәҗрибәсе аз болған машина йөртүчеләргә һәм таксистлар өчен киресенчә бәя арта. ОСАГО хакына машинаның маркасы, төсе, йөртүченең күпме штрафы булуы да йогынты ясый. Yol yürü qaydalarını qabat-qabat bozğan maşını yürütüşlərgə qarata da yona qanun qəmelgə kirdi. Xəzir rüqsat edilgən tizlikni səğətinə 60 şaqırımdan artdırğan qarşıyaq palasağa şıqqan avtomobilçilərini jinayət javablılığı kütə. Alarını 2 yılğa, qaydanı indi 2-nci tapqır bozğan şıraqda 3 yılğa qədər iriklərindən məhrum etəşəklər. İlgiş Şəkurov, Yona Qasır kanalı. Кичкене генә авылда зур ат фермасы. Әлмәт районында яшәүче Илнур Әхмәтов туган авылында ат фермасын төзекләндереп, салага яңа сулу шыры. Тойсуганда элегелектән ат үрчиткәннәр зур фермаларда булган, әмма ул 2000-нче еллар башында таркала, сабан туйларда явлык җыярга, ярышларда катнашырга атта калмый. Шуларны уйлап, егет ферманы яңартырга алына, нәтиҗәсен инде Филизә Хәмидуллина күреп кайтты үзе. İn qıymatlı atımız, in rezultativni atımız. Bu şista tuqımlı Amerika yurtağı, Kuşamatı Federal Ауыл Хужалығы Министрлігі призы Татарстанның Алтын Тожи ярышы, титуллы аты турында Илнур Әхмәтов ғұрурланып сөйлей. Федерал ашыны біз 3 яшында өзімізге сатып алып қайттық. Оның ішінде ол 2 приз жеңгені, һәм мына биылғы республиканский Сабантуйда катнаштық. Илнур 15 елдан артық нефть һәм газ эшкәртү ишмасында эшли, 6 яшыннан ат спорты белән шөгыльләнә. Туган авылында ат фермасы ачу аның балачак хыялы була. Бинаны яңартырга һәм тукымлы атлар сатып алырга авыл иганәчләре ярдәм иткән. Безнең төп максат авылда атлар биткәни, яулык җирга да атларыбыз биткәни, руиннар калгачтан безнең иганәчләребез Шәфәт Фарашты Худинов, Зәләев, Равил Шамильшылар ярдәме белән шушы конюшнилар яңадан төзекләндерелде. Бөтен условиялар белән балаларга, ике авылга, Әлмәт районыбызга шушындый бик яхшы матур конюшни. Башта хуҗалыкларында 11 ат булса, хәзер инде алар саны 150-дән артык. Гаиләләре белән эшлиләр, терлек азыгын үзләре әзерли, моның өчен техника сатып алганнар. Орел юртаклары, йөк атлары, чиста тукымнар хуҗалыкларында хәтта Дунай кушаматлы татар аты да бар. Аның белән без Казан ипподромында дебютировать иткән 2019 yılda. Şundan son Татнефть үткәргән ярышларда 3 тапкыр катнаштык. Кешеләрем асып. Аякларын күрү. Хәзер Тойсуган ат спорт клубында 20-дән артык бала шөгыльләнә. Ат сөючеләр бик күп ул хәзерге вакытта. Кешеләр күп килә. Күрше авыллардан, безнең шәһәр Әлмәт шәһәреннән бик күп кеше килә. Прокатлар үткәрергә бик тырышабыз. Милли йолалар югалмасын, бәйрәмнәр тагында матур үсүн өчен махсус эш сыры атта сатып алганнар. Каретлар алынды, менә шушы Орловский российский породлы серый тройка кайтты безнең хәзер. Шушы районыбызга туйлар оештырырга, бәйрәмнәргә катнашырга, сабан туйларга чыгырга күрсәтергә үзебезнең авыл исеменнән. Илнурның ат клубы хакында инде бөтен район белә. Киләчәктә ул йөзләгән җайдакны укытып чыгарып, хуҗалыгын тагында киңәйтергә хыяллана. Әлмәт районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа ғасыр каналы. Ватан 21-нче ғасыр кинокомпаниясе яңа тулыметражлы фильм төшерә, шул рәвешле иске яңа елга бүләк ясарга уйлаганнар, Карлы Татарстан, Иссе Матери, Күрәзәчеләр, Татар Шатуй буларны нәрсә берләштерә? Кем ул Казанга? Аның борынгы бабалары ничек Африкага килеп эләккән? Бу турыда Алия Хәйретдинова. Bu uyanış tügel. Biz Kazan şəhərinin Abdulla Tuqay ismindəki aeroportunda hazır samolyotqa yol tutabız, amma jılı yaqlarga ışmaybız. Vatan 21-ci qasır kinokompaniyası yana film çirə. Все готовы? Начали! Сценарий бойынша 400 ел элек татарлар Африкага барып урнаша, гасырлар дәвамында алар үз мәдәниятен, гырыф-гадәтләрен саклый. Җирле халык белән катнаш гаиләләр кырмый, туйларны да үз кабиләләре вәкилләре белән генә уздыра. Үзләренең юлбашчылары да бар, фильмда ул Казанга. Саумы?
Гәжәйеп матур татар иле. 2022 йыл булачак принцның иң зур хыялы ата-бабаларының туган җирен күрү. Казангының Татарстанга бару ниятен көндәшләре дә белеп ала. Алда 16 мең шакрым юл. Ул төрле мажаралар һәм авырлыклар белән тулы булачак. Казангыга хәтта күрәзәчләр дә каршы чыга. Бик гади егет үзенең тамырларын табучы дип әйтерем мин аны. Аның ишендә тамыры бар. Аның теләге бар. Ул үзенең тамырларын күбрәк беләсе килә. Соңгы араларда менә андый передачалар бик күп күрсәтәләр, күрсәтүчеләрне, сериаллар, нәләр шуңа күрә күз төшәй инде әлбәттә аларга кызык эш инде. Шуларның күз төшкәч әлбәттә инде ытып аласың кай бер элементларны һәм монда мин булдыралганчы кулландым дип әйтергә була. Тулы метражлы фильмны аэропортта Казан үзәгендә төшерәләр. Мәйданчыкта 20 актер эшли. Безнең сюжет буенча Африкада автобус кен, бер татар малайы Татарстанга килә, гаилә карамында. Төрле чаралар уздыра. Шуңа күрә мин әйтәм, бу бик матур, бик шәп. Яңа елга бүләк булыр дип өметләнәбез. Казангының Казанга килүе туй белән тәмамланачак. Принц татар кызына гашык була. Кәләшен ул Африкага алып китә, димәк, ерак континенттагы татарлар тарихы дәвам итәчәк. Фильмны безнең каналда күрсәтәчәкләр, анонсларны карап барыгыз. Алия Хәйретдинова, Алмаз Зыядинов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенгә менә шундый яңалыклар иде. Сәламәт булыгыз. В санатории Шифалысу и Жминводы разработана специальная программа для людей золотого возраста. Вы почувствуете, как жизнь заиграет яркими красками. Срочно нужны деньги? Мы поможем. Порадуйте себя и близких уже сегодня. Оформите заявку в офисе вашего города или на сайте centrofinance.ru. Телефон 8 800 777 37 37. У ребенка боль в ушах, не дышит нос и часто болит горло. Обратитесь в медцентр здоровья семьи. Опытные лор-врачи-эксперты, лечебные манипуляции, хирургические операции. Казань, 204-2700. Ихтивар! 11 февральдан 20-сына кадәр Мунча ташы театры Казанда Уникс концертлар залында Ялт-Йолт исемле өр яңа тамашасы күрсәтә. Көтәбез, килегез, рәхим итегез. Татарстанның алтын тавышы Филюс Кахиров һәм Мирас ансамбле өстәмә концертлары белән Казанда 13-14 март филармония. Абсолютно новые Nissan Qashqai и Nissan X-Trail в автоцентре РРТ. В январе с выгодой до 150 тысяч рублей. Зимняя резина в подарок. Звоните 212-30-10. Видеть все краски жизни. В клинике глазная хирургия расческов. Мировой стандарт лечения катаракты. Операция. Ответственный шаг. Требуется консультация хорошего специалиста. Вот это да! Весь январь выгодные цены в находке. Чай чемпион 100 грамм 79 рублей 99 копеек. Печенье впрок овсяное 600 грамм 49,99. Находка. Приятно платить меньше. Срок акции по 31 января 2022 года. Подробности у продавцов. Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин иркә таныштырам. Сезне гәнәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Daniel Master компаниясе сезне яңа ел белән котлый һәм корпусы җиһазны 6 айдан 12 айга кадәр өстәмәләрсез кешептереп түләү мөмкинлеге бүләк итә. Шалтыратыгыз телефон 260-766. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта. Бүгелмә бала ознакай әлмәттә алмашынучан болытлы көн, кар явачак, 10 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама яршалы, Алабугада болытлы, яумтышымнар температурам 9 градус. Төньякта Актаныш Агыржи Менделеевскида кар көтелә, температурам 10 градус. Төньяк көнбатышта Арша Кокмара Болташта алмашынучан болытлы көн, кар явачак, температура 10 градус салкын. Көньяк көнбатышта Болгар Бай Шүпрәлдә кар явачак, 8 градус. Чистая Нурлат Мамады Шермишендә яум төшемнәр 9 градус салкын. Төнлә республикабызда 13 градуска кадәр суытам.
Доктор Осфиз Рәшилтәрдин медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Доктор Оска умыртка баганасы һәм буыннар авырының иң авыр төрләре белән мөрәҗәгать итәләр. Без операция ясаудан һәм протез куюдан 30 меңнән күбрәк пациентны коткарып калдык. Доктор Оска килегез, авыртусыз яшәүнең җиңел икәненә инанығыз. Санчи Кытай традицион медицинасының хәзинәсе энергия бирә, иммунитетны ныгыта, йокы сыйфатын яхшырта, хәл кертә, арыганлыкны бетерә. Санчи энергия һәм озын гомер чыганагы фармлент аптекларында сорагыз. Мәркәзебез Казанда болытлы көн, кар яшак көндөз 8-10 градус салкын, жил күн батыштан урташа тизлектә, атмосфера басымы 43 баганасының 757 миллиметрын тәшкил итә, һаваның чагыш тормыш адымлылыгы 90%, жирнең магнит кырытыныш. Һава торыш турында әлегә менә шулар иде, безнең каналда калыгыз.